Алло, Диана, сен қойда? Диана, тезірек шақ. Бүгінгі зачетқа сен алмасаң, сені точно қуып шығар ашақлар. Меня отчислить могут. Подвезете? Что мне за это будет? Не могу дать 300 рублей. 500. Сколько? Не я опаздываю. Ай, ладно. Таныш мой, Марат. Сенің кебі қызлар музыкада бір нәрсе де аңламайды. Тоқтатыңыз әлі машинаны. Идите! Мұнда продюсер келді, алар директор білен сөйлешелер. Мен бұл балалар арасында артистлар көрмеймін. О, сіз меніміз білен қанағат түгіл деген сөз ме? Мен система біле қанағат түгіл. 3 жыл рәттен бір күндік йылдызлар шығарамыз. Һәм сіз нәрсе эшләргә тәкъдим итәсез? Студенттар белән җыелыш оештырабыз. Сәлем, Зәлия. Сен ғалаттаға шешілерсің. Әбіләсіңіз, тағында шіберек болағыз. Қоя. Мен жанымда. Қаралипов бейленмәлі. Тизден бит имтиханнар һәм миңа синең ярдәмең кирәк булачак. Биюдән. Сиңа? Бүйден? Кел. Башка шаптым. Әгәр дә мин сине яклап, безнең киләккә урнаштырмаган булсам, син армиядә булган булыр идең. Аңлыйсыңмы шуны? Марат, ел ахырына хәтле түз инде. Зинһар. Яра Камиля апа. Гафу, Камиля Маратовна. Нәрсе? Сен не эшлисең монда? Шын музыкаға үйренерге келдім. Диана, кім бұл? Ихтибар! Таныш булыгыз. Бу... Тоқтағыз әлі, кім бу? Марат. Сен ялғышмасам, екі шүлмәге. Диана бит шыннан да екі шүмеген. Марат димәк. Син безнең Диананы каян беләсең? Ул миңа бүген соңга калмаска ярдәм итте. Шуңа карамастан үзе турында бик тискәре фикер калдырды. Тәкәббер, тупас. В общем, бик пафосный кеше. Өстәвенә музыкаль белгеч имеш. Ул гына белә музыка нинди булырга тиеш икәнен, әйеме? Әйткәнемчә, синең кебек кызлар музыкада бір нәрсә дә аңламый. Әйдә, кабарынып турма. 500 сум акчаны кайтар да рәхмәтеңне әйт. Нәрсә өчен акча? Таксист буларак синең рейтингың 0,000 да 1. Нинди жылы каршы алу. Бүгін сенің бірінші күнің, һәм менә сиңа бірінші сабақ. Әлеге сабақны аксиом кебек кабул ит. Диананың ашуын чыгарган кеше тагын 3 кешенең ашуын чыгара. Аңлашылдымы? Исәнмесез. Беренчедән, бездә яңа студент бар. Рәхим итеп каршылыгыз, Марат. Сез уртак тел табып, дуслашып, тату курс булып, укуны тамамларсыз дип ышанам. Вряд ли. Икенчедән, әгәр дә сез бүгенге зачет булмый дип уйласагыз, ул булачак. Сәгать 2-дә. Өченчедән, Алмаз Нурулловичның сезнең өчен бик җитди мәгълүмат бар. Хәерле көн барыгызга да. Мин быел уку процессына берникадәр үзгәрешләр кертергә булдым.
Гадәттә, имтиханнардан соң иң югары балл җыйган студент 1 еллык контрактка ия була иде. Бу юлы контрактны махсус кастинг аша узган кешеләр генә алачак. Кешеләр дим, чөнки ул бер генә түгел, 2-3 кеше дә булырга мөмкин. Без күп кырлы, универсал, талантлы иҗатчыны табарга ниятлибез. Сез үзегезне шундый дип исәплисез икән, рәхим итегез. Кастингта теләгән һәр кеше катнаша ала. Кастинг узганнар 2 ай дәвамында төрле юнәлештәге биремнәр, имтиханнар узачак. Һәм сайланганнар 1 елга стажировкага чит илгә юлланыла. Контракт алар белән 5 елга төзелә. Ярыймы сорау? Демәк, гади имтиханнар булмаячак. Свобода. Әлбәттә, алар булачак. Аларны кастинг узмаган студентлар тапшырачак. Яисә сезгә диплом кирәкмимени? Кирәк. Кайчан кастинг булачак һәм нәрсә әзерләргә кирәк? Кастинг иртәгә, вакыты һәм урыны турында мәгълүмат игъланнар тактасында булыр. Инглиз телендә җыр әзерләгез. Мин сезнең талантларыгызны күрәсем килә һәм хыялларыгыз турында беләсем килә. Бездә шундый яңалыклар. Капец просто. Беренчедән, безнең яңа гына физкультура дәресе узды. И оцените мой лук. Икенчедән, иртәгә безнең кастинг узачак. Кастинг нәтиҗәләре буенча 1 яисә 2 кеше стажировкага чит илгә очачак. Һәм әлбәттә, контракт. Әйдәгез калганнарның фикерләрен белик. Альбина, син фикерләрең нинди? Кызык. Ну, Альба, социаль шелтәләрдә экшен, динамика кирәк. Әйдә яңадан языртабыз, яме? Синең фикерләрең нинди? Кызык! Ну, Альба, синең белән контент төшереп булмый инде. Ага. Әйе, башкарны төшер. Тоже мне подруга. Зәлия, Юк. син кастингта катнашачаксыңмы соң? Тупас сорау. Мондый мөмкинлектән акыллы булган бер кеше дә башын тартмаячак. Син үзеңнең мөмкинлекләреңне ничек бәяләр идең 0-дан алып 10-га кадәр? 100. Сез кем кастингта җиңгәнен безнең социаль шелтәләрдә карый алырсыз. Ә мин күрсәтеп барачакмын. Кызлар, ничек сезгә безнең новенький? Әлегә аңлашылмый. Блатной икәнлеге аңлашыла бит инде. Ник алай дисең? Альба, менә син үзең отличница, яме, ә бер дә уйлый белмисең икән. Уку елы ахырына якынлашканда кем яңа студент алсын инде? Өстәвенә чыгарылыш курска. Ничек ул имтиханнарын тапшырачак? Әйтте диярсең, ул монда болай гына кереп эләкмәгән. Точно! Новенький! Әйтергә дә онытканмын, тагын бер яңалык. Бездә новенький. Мила инде кастинг турында барлык социаль шелтәләрдә язып чыгарган. Уже? Отвечаю, аңа артист түгел, журналист буласы калган. Нәрсә уйлыйсыз, катнашасызмы? Белмәйм. Мин катнашам. Минем оценкалар белән имтиханнан соң контракт турында уйларга да кирәк түгел. Бәлки синең гаилә сиңа реализация итәргә булышыр, ләкин минем әниләр миңа булышырга теләмәсләр. Алар мин табиб булырмын дип кыйландылар. Мин монда укырга кирдем. Моны белгәч, әти иң беренче бездән ярдәм көтмәде иде. Ә уку өчен ничек түлисең син? Миңа да әни булыша. Ул һәр чак минем яклы. Ләкин зур сәхнә таләп иткән чыгымнар уку чыгымнарына караганда аерыла. Ике төрле әйбер. Шуңа күрә бу мөмкинлекне миңа ышкындырырга ярамый. Адан ярсый. Рифат белән килешәм. Бу шанс. Ә син? Ә мин сезнең белән? Прикиньте, безнең берәребез популяр артист булачак. Венгрия кебекме?
Короче. Ярый, мен кеттім. Эшлерім бар. Оңышлар. Рахмет. Siz bilmaysizmi? Qo'ya keta ol har vaqt. Alo. Selam oğlum. Selam. Men sana 10 tapkır şaltırattım. Niye cevap vermeysin? Okudaydım. Sen özün meni okura kirdin. Birinci gün neşe gözlü. Normal. Yaxşı. Men komandirovkaya ketem. Şuna göre biz aniyin bilen O mena eni tugel. yarar. Lili apan bilen atına ahırına kadar Moskovda bulacakmız. Özüngni tertipli tut. Ha men şaltıratkanda cevap beresi bol. Oğlum, Barda okşamay. O'zingdan ne hal? Zachotlarimni o'g'ishlig'ini berdingmi? Нормально. Ali продюсер кастинг yuvan etdi. Eshitdim. Ana bir suda siyleyimdi. Sen o'zing qatnashasizmi? Baramiz. O'g'lim, o'zim. Endi sen org'ansın. Biraz yol et. Men o'zim ishlayapman. Kel, o'zing ishla. Вот блин. İşte oldu. Zeliye şişek bayramlari bilan foto kiritgan. Kimden? Qo'yam bilan endi u menga вообще-то докладывать etib bormay. Bo'laklarima betaraf. Senin oram xatları daşamadı mı? Tağın nerse oynap çıkardık indi. Sürpriz. Seni aşardık beni. Neydi sürpriz tağın? Mine. Demek, men senin üçün at, Yok Zeliye sindiriş anlamadım. o'zing shunaqa bartaymandan. Zeliye. Beylenmeli. Mena kalsa sen ortağın kılanasın. İkinci türlü taktika gerek. Келишим. Hop. Menimcha o'yinchiqlar, sheshak bayramlari banal. Muhabbatni ikkinchi turli o'nglatirga kerak. Muhabbatga kelganda sen bizning bilgishingda. Hey, Zeliya senga bor tugul ekanini bilsam-da, men senga yordam etarga tirisham. Men rahmatli. Tik bormi, bor tugul ekani nechig anglarga, muhabbatni nechig anglarga. Mendan so'ramag'iz. Yurak 4 bo'likdan tura. Mening yuragimning 3 bo'ligi do'stlarimga bag'ishlangan. Endi 4-salik vaqtda yopiq ham tez orada boshlar deb o'ylayman. Daniyar sen? Muhabbat, baxit to'la ham qo'rquv to'la turmush bilan yashao deb o'ylayman. Qo'rquv? Yaqin kishingni yo'qoltidan qo'rquv. Как мрачно. Yarar qisqasi, muhabbat ul jir. Har kishining o'z jiri. Amin Rifatning muhabbat jirini bilim. Menda. Endi jiro.
Полюбил күңел сине, пожалей әзрәк мине. Почему хат язмыйсың, наверное, яратмыйсың. Ярар, килегез. Мин үземнең максатыма барыбер ирешәчәкмен. Ярай, киттем мин. Пока. Данияр, синең мәхәббәт җырың нинди? Үзем язган җыр. Мин аны сөйгән ярым гына башкарачакмын. О, как романтично. Ул җыр инде бармы? Бәлки, Бәлки. Мин нәрсәдер белмим. бәлки син нәрсәдер белмисең. Так нечестно, мин бит синең дустың.